Исәнмесез? Сәлам. Утыр. Документларны алдыңмы? Әйе. Нәрсә уйлыйсың? Беренчедән шикләнәм. Икенчедән берничә соравым бар. Сора. Атнасына ничә кеше? 10. Алар нинди принцип буенча китәчәк? Анысы синең проблема түгел. Миңа уйларга кирәк. Уйла. Вакыт китте. Әгәр без синдә потенциал күрмәсәк, мондый тәкъдим ясамас идек. Телеканалның мөһим хит парады. 10 иң яхшы артист. Һәм син. Менә контракт. Риза булсаң, имзаңны куй. Нәрсә диярсең? Мин риза. Яхшы. Синең белән элемтәгә керерләр. Әлегә әзерлән. Ранил Нуриев сезнең белән күрешергә инде күптән әзер. Якшәмбе, кичке 6, ТМТV каналында музыкаль биеклек.